Tarih şulay etip bara. Может, ол тоже şunday kişileri bulmasa, şu apalar işlemeyen bolsa, şu abiler işlemeyen bolsa, şu жерini saqlap, yoqlap, özlerinin kolxozun qaldırıp işlemeyen bolsa, может, mende olda şu yo'qolgan avul isimine kirgen bular yer. No, Allah'a şükür ol alay tugul. Avul motor itip yaşap kele, özünün işi bilen hazır indi avul xo'jaligi ülkesinde de aldın orunlarını alıp baram. Rafael yetekçiliginde bu xo'jalik KFH deymiz endi. Bek oңuшларга erişip bara, biz mara bek şot. Hem indi bugungi kişege tematikini davam etip indi şuşa avullar yo'qolmasin deb, onun tarixin öğreniu yagından deb, ana şuşa avuldan qo'shanda chiqib ketgan Bağıstan apanın tuğanları, balları qaytdı, anıqları qaytdı bugün indi şuşa mertebeli şaraga onun isterligine indi biz memorial taxta açu için. Оренбург область өлкәсенең Сарыкташ районы Кабан авылыннан ушбу Багапстан ханым 100 ел элек менә сүрәттә күрәсегез. Кабан авылында курс оештырып, безнең авылның данын бөтен татар дөньясына таныта. Без анарга бик рәхмәтлебез. Ни өчен ул сайлый авылны без әле төгәл билдәле түгел. Бик шатбыз безнең авылга аны аркылы күп шәхесләр килгән, хәтта Сары Шахкулова Касым шәһәреннән сөйкле Рәсүлебез Мөхәммәд пәйгамбәр галәйһиссәламның тукымы була изге кешеләрнең аяк басуы Ризаутдин бин Фахретдин, Фатих Кәримовның һәм күп шәхесләрне ияртеп китерерлек шундый Багапстан ханымага без бик рәхмәтлебез. Менә 130 елдан соң без аның туган авылында, шөкер Худайга, миндә ният бар иде шундый, качандыр булса да гомеремнең bir өлешендә барып кайтырга, туган авылына, туганнарын эзләп, авылдашларын күреп, шул димәк ниятте без тормышка ашты дип әйтә алам инде, шөкер Худайга. 100 елдан соң инде менә сезнең хәзер 100 елдан Кабан авылында булса, 100 елдан соң менә бүген зур чара шундый. Менә шуннан да күмәкчеләр җыйналдык. Чакыруыбызга ихтирам итеп, менә Илбира ханым, Саюл кызына, Гөлсина ханымга бик зур рәхмәт. Әгәр дә алар безгә очратмаса, без килә алмас идек, булмас иде анда.